Они белән норм илестерәм дигән трендны бездә эшләп карарга булдык. Поехали. 30 яшьтә кияүдә булмау. Норм. Тем более хәзер заманда. Миндә норм дип считаю. Аерылган балалы ир-ат белән йөрү, встречаться итү. Норм. Бөтенчә җигит кайын җитсен. Ә киресенчә булса, Ничек? балалы аерылган хатын-кыз белән егет кеше. Норм. Ансы да кеше бер-берсенең бәхетен тапкан икән, очень нормально. Миндә норм дип саныйм, чөнки Әйдә, комментарий Я- кирәк түгел. ирем кушканны гына эшләү. Менә ул әйтте, все, син шуны эшләшсең. Норм дип әйтәсе килә, ну устрем. Ник? Ничек инде, монда комментарий кирәк түгел. Бу никак нормально Син була. границаларыңны бузу. Правильно? Конечно, инде бит һәрбер кешенең үзенең булырга тиеш бит. Мин бит кул түгел, син дә кул түгел. Без әйтәсең белән та. Что-то дигәнсең син. Хәзер. Авыл җиренә кайткачтан, авылга кунакка кайткач, гел ял итеп яту норм или стрём? Норм дип әйтергем, конечно. Ну, семинар янып отырасың. Син устырям. Кайнана, кайната белән араларны бузып аралашмау. Стрём. 100% стрём. Нормальные отношения булырга тиеш. Бер-береңә. Бер-береңә нәп үзәнисенә караган шикелле ышаныч булырга тиеш беренчедән. Димәк, шу бергә яшәгәндә генә нормаль тормыш була. Ничек инде ул? Һәм соңгы сорау. Яратмаган кешеңә кияүгә чыгу кирәкме, нормамы или стрёммы? Юк, стрём. Бу арада, бу вакытта норм дип әйтә алмыйм. Ул бит бер көн әйтеп түгел, бер ай түгел. Кирәк калам. Юк, стрём кызым. Аның белән гомер буе яшәргә кирәк. Вот именно. Бу үзенә кагылышлы сорауларны бирде. Монда авыл тренды гел булмады. Монда гел эш турында гел булмады. Молодец.